Почтальондар біздің қазір пенсия яшында көбісі. Мынау пенсияға шыққан шырақта да әлі бізден кетмейлер. Шуңа тырышалар, өздерінің ішлерін өз вақытында алып, пенсияларын, почталарын вақытында таратырға тырышалар. Әміне шундай булдыклы хезмәткәрләрнең берсе Юлия Герасимова. 2013 елның 2 ярты еллыгына 625 кешене газета-журналларга яздыра ул. Шуларның 246 данәсе Дуслык, Дружба, Туслак район газетасы өлешенә туры килә. 2 ярты еллыкка бирелгән планны без бүгенге көнгә 100%-ка үтәдек. Бүгенге көндә безнең 36360 кеше газета-журналлар укый. Шуның 9610-сы район газетасы Дуслык, Дружба, Туслак. 2 ел элек үк лайыклы ялга чыкса да, Юлия Герасимова яраткан эшеннән китәргә җыенмый. Әйе, яраткан, чөнки булай булмаса, 11 ел буена киң каешлы авыр сумка асып тимер юлчылар микрорайонына кадәр йөри алыр идеме. Тулы бер микрорайонга хезмәт күрсәтүче 4 хат ташучының берсе бит ул. Һәрбер йортта көтелгән кунак. Добрый души человек. Я видите, какой мне 82 год. Безнең хат ташучыбыз бик мәрхәмәтле кеше. Миңа 82 яшь китте. Картайдым, квитанцияләрне тутыра алмыйм. Ул барысын да тутырып түләп бирәм. Я и счетчик-то ничего не гляжу. Описываю с 2002 года. Все журналы, газеты. Мин 2002 елдан башлап барлык газета-журналларга язылам. Ел сайын 2 басманы алдырам. Хат ташучыбыз бик әйбәт, җаваплы, гел ярдәм итә. Нәрсә кушсам да үтәргә тырыша. Пенсияны да үз вакытында алып килә. Кызым почта аша акча салса да, ул шунда ук китереп китә. Обслуживает, что я не попрошу ее, все, она мне... Хат ташучы ул вакытлы матбугатка яздыручы гына түгел. Очрашкач, өлкәннәрнең хәлен дә белешәсең, вак-төяк йомышларын да үтисең, ялгыз торучы әби-бабайларга күңел юганычы да булып куясың. Кешеләр хөрмәтен казану өчен бары тик үз эшеңне ихластан башкарырга кирәк, ди Юлия Герасимова. Трудностей-то нет уж. Эшнең әллә ни авырлыгы юк, һава шартлары гына инде. Эшләргә була, кешеләр белән аралаша белергә кирәк, өлкәннәрне хөрмәт итәргә. Чөнки күбесенчә алар белән эш итәргә туры килә. Эшемне яратам. Пенсионерлар безне һәр йортта көтеп тора. Кешеләр вакытлы матбугатка язылсыннар, дөнья хәлләреннән хәбәрдар булсыннар. Интересовались. Атна башында Татмедиа агентлыгы игълан иткән конкурсның кече шәһәрләрнең иң әйбәт хат ташучысы номинациясендә 2нче урын яулаган Юлия Герасимова Казанда тантаналы рәвештә бүләкләнде. Нурлат почтамтына караган Әлки районы белән бергә 200 башка хат ташучыларны артта калдырып, ул республиканың иң яхшы хат ташучыларының берсе булып танылды.